Һаулык һәр кайһыбызга Аллаһтан тапшырылган аманат, зур байлык. Шуга ла сәламәтлеккә игътибарлы булу бик мөһим. Зиһен сафлыгы ла тәндең һау торышына бәйле икәнен дә онытырга ярамай. Байрак илдек без бүген урамга, кыю һолдаттар көне булганга. Әйе, зур бәйрәм, шатлык менән кил. Һине каршылай бөтен туган ил. Ватаныбызның зиктәрен хаклап, батыр агайдар торалар хакта. Иглин районы Хартлабау авылында сираттагы спорт уеннары үтте. Урындагы Шейхулла мусулман дини оешмаһы тарафынан был ярыштар 5нче ел рәттән узгарыла. Катнашучылар ханы арта, саңгыла йөрү, аркан тартышу, Калашников автоматын һүтеп кире йыю, шахмат, шашкала уйнау һәм башка бәйгеләрдә быел 400дән ашу спортчы көч сынашты. Аллаһ Расулы саллаллаһу алейхи ва саллям безне ямагат менән тату яшәргә өйрәтте. Иглин районы хакимияте башлыгы Николай Самоленко елда сараны күрәтеп баргандан һуң, бындай уеннарның йолага авырылуы әлбиттә зур шатлык, чөнки спорт һүдәтендә күпме милләт берләшә дип һөенде. Мы за то, чтобы межконфессиональное согласие было везде и всегда. Изге уйлы бәндәһенә Раббыһы юлдарын асып кына тора. Әүдем авыл халкы, район корылтайы агзалары, депутаттар, мәдәният эшмәкәрләре, Башкортстан мусулмандары диния назараты берләшеп, бынамын дигән байрам оештырылды дип куанды Шейхулла мәсете имамы Илдар хәзрәт Нуриев. Динне, спортны, культураны бергә берләштереп, халыкны, күрше авылларны һәм башка районнардан килгән кунакларны бергә берләштереп, оештырып үткәрә торган кисә. Бик актив үтеп бара, менә әле соңгы ярышлары үтте. Шушындый бәйрәмнәрне авыл кимәлендә генә түгел, хәзер инде район кимәленә сыктык. Бүген район җитәкчесе глава Николай улы килеп безне котлап китте. Бу да безнең өчен бик куанычлы. Өченче көн шундый ук ярышлар белән Нуриман районында катнашып кайттык. Авылдашларыбыз һәр вакыт беренчелекне тота. Дин ул мәсеттә генә утыру түгел. Дин ул моны күрәбез әүдем катнашу төрле яклап. Безнең өчен үрнәк булып тора Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ул спорт өлкәһендә беренчеләрдән булган. Ул политика өлкәһендә беренчеләрдән булган. Үзенең кыяфәте менән, үзенең әдәбе менән, үзенең тормышы менән ул безгә иң беренче булырга өйрәтә. Яхшы гаилә корырга, яхшы атай булырга, яхшы әсәй булырга. Димәк, без тормышта динде тулыһынча кулланырга, иншалла, өйрәнергә тиешбез. Һәм инде безнең төп максат халыкка шул диндең матурлыгын төрле яклап аңлату. Мин Гималетдинов Айнур. Елда монда участвовать итәргә мусульманский лыжняга. Елда беренче урын алам. Автоматлар разбирать итәргә була. Шашки, шахмат уйнарга. Автоматта атырга тегендә. Бик еңел булды үтүләре. Иглин районында да беренче урын алдым открытиедә. Миңа бик охшай монда. Намаз, ураза кеүек гыйбадәтләребез даими алып барылһын өчен гыйлем генә җитмәй. Тән сәламәтлеге, күтәренке рух, дәрт булганда уның тәмен, ләззәтен тою мөмкин. Шөкер, елдан ел ошоны яхшырак аңлай кардәшләребез.